Санкт-Петербург қаласында өткен халықара иктисади форумда Башкортостан төбәктерден инвестицион климат буенча милли рейтингында 3-нче урында дип игълан ителде. Республика бул күрһәткечте 3-нче ел рәттән хаклап килә. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы ЭФ фән һәм технологиялар университеты доценты, икътисад фәннәре кандидаты Әлия Бикмаева. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Әлия Динмөхәммәтовна, шулай итеп республика 3-нче ел рәттән милли рейтингта икътисади милли рейтингта 3-нче урында хаклап килә. Бу ул нинди эштең һөҗүмтәһе дип әйтә алабыз? Был әлбиттә ыңгай күренеш һәм безнең етәкчеләребезнең һәм власть органнарының инвестицион мөхитенең яхшыртуы буенча тырышлыгын күрһәтә һәм тырышлыгына объектив югары баһа була. Әлбиттә, инвесторлар менә ошондый рейтингтарга күз салалар һәм күз салып инде регионга киләләр. Белүебезчә, инвестиция ул һәр сакта һәйбәт, ул регионга акча килүе, яңа эш урыннары барлыкка килүе, уларның халымдар түләүе, эш хакы түләүе регион өчен бик яхшы күренеш. Шуга инвесторларны без Башкортстанда, бөтә төбәктәрдә лә инде кунакчылык менән каршы алабыз. Әйткәндә, бу нинди талаптар буенча баһалана ул ошо милли рейтингта төбәктәр? Был рейтинг 127 күрһәткеч нигезендә исәпләнгән. Унда 8 юнәлеш бар. Шул 8 юнәлештең арасында 4 юнәлештән Башкортстан алдынгы урыннарда. Мәсәлән, бизнесты яклау. Бында инде нинди күрһәткечләр керергә мөмкин? Бизнесты яклаганда, мәсәлән, закон ягынан яклау, шуннан бизнеска басым бармы, юкмы? Унан тыш, коррупцияның таралуы, коррупцияга каршы ниндәй механизмдар төбәктә үткәрелә һәм башка күрһәткечләренә. Менә ошо юнәлештән инде бизнесты яклау юнәлешеннән Башкортстан 89 регион арасында 1-нче урында. Шуннан, мәсәлән, күсемһез билек, бунда инде төзелешкә рөхсәт бирү процедураларының, ерләрне арендага алу процедураларының ябайлыгы, тизлеге исәпләнә. Шуга менә Башкортстан был юнәлештә 6-нчы урында. Һәм тагы берничә сәүдә әйтеп китергә була, кеше һәм хезмәт ресурслары юнәлеше. Белүебезчә, Башкортстанда 4-тән ашыу миллион кеше яшәй бит инде. Ошо 4 миллиондан 4-тән 1 өлеше пенсионерлар булса, 4-тән 1 өлеше балалар булса, 2 миллион кеше эшләй ала. Шул 2 миллион кеше хезмәт ресурслары арасында әлбиттә сифатлы, югары квалификациялы хезмәткәрләр күп. Шуга күрә Башкортстан был юнәлештә дөрес булса 8-нче урында. Һәм тагы бер юнәлеш бизнеска ярдәм итү саралары. Ул бит шулай ук финанс ярдәм гына түгел, финанс ярдәмдан тыш консультациялар, менә белүебезчә, аерым мөхит булдырылу улар өчен шулаймы? Менә муниципалитетларда бизнес-шерифтар бар. Улар ярдәм итә. Шул консультациялар үткәреп бизнес башлаган кешеләргә, эшкуарларга ярдәм итеп, менә без бул күрһәткечтән бул юнәлештә 9-нчы урында. Әмма безнең әүдем катнашырлык юнәлештәр дә бар. Менә мәсәлән, экспорт эшмәкәрлеге, унан тыш коммуналь хезмәттәре, инфраструктура һәм конкуренция менән менә ошо 4 юнәлештә безгә әдрәк әүдемрәк эшләргә кирәк республикабызда. Күрһәткечләрдә яхшыртаһы бар әле. Бар, Демәк, ошондай баһалар буенча ул республиканың эшмәкәрлеге эше баһаланган һәм әлбиттә һез әйткән инвесторлар тап уларга игътибар итәләр. Әйткәндә, бына Башкортстанның икътисады ул бүген нинди төп юнәлешләргә таяна дип әйтә алабыз? Башкортстанның специализациясы күптән билдәле бит инде. Ул беренчедән нефть эшкәртүе, шуннан химия сәнәгате һәм машиналар төзү сәнәгате. Менә ошо 3 иң авыр дип әйтерлеге бит сәнәгатьтә Башкортстан үзенең урынын алып тора димәк. Урынын алып тора, алдынгы төбәк дип әйтергә була. Авыл хуҗалыгы буенча ничек? Авыл хуҗалыгы, әлбиттә, без
шулай ук алдынгы урындарда ауыл хуҗалыгына ярдәм итәргә кирәк. Менә безнең республикала ярдәм итәләр бит инде, төрле инвестицион проекттар үткәрелә. Әле генә ишетеп калдым, Санкт-Петербургта үткән икътисади форумда бернисә проект башланырга тиеш. Береһе шул авыл хуҗалыгы өлкәһендә. Унда 150 эш урыны асылырга тиеш, яңа оборудование килтерергә тиештәр. Шуңа бик яхшы күрһәткечләр. Авыл хуҗалыгы өчен 150 эш урыны ул зур гына. Шулай бит, зур гына проект. Зур гына дип уйлыйм, әйе. Ниндидер зур авылдар, зур проекттар өчен мөгаен дә килешү үзенең хезмәтен бирер дип мәксәбе. Әмма белүебезчә безнең бит табигатыбыз уны белеп булмай. Быел елы була, икенче елга ямгырлар ява, шуга хәвефле шартларда хуҗалык итү тибез, шулай бит, авыл хуҗалыгында. Авырырак, шуга бүтә көсебезне авыл хуҗалыгына ебәреп булмай. Һәм моны тагыла экспорт эшмәкәрлеге бит инде. Әле илебез алдында нинди мәсьәлә тора? Күбрәк әзер товарлар җитештерергә. Буга тиклем без ресурслар һәм энергия ресурсларын икенчеләргә хата иник. Әле безнең алда нык зур мәсьәлә тора, әзер товарларны җитештереп шуларны хатырга кирәк. Һәм моны нефть эшкәртүе, химия өлкәһе һәм әлбиттә бигрәк тә машиналар төзү өлкәләрендә ошо әзер товарлар күбрәк эшләнергә була. Һәм уларның хакы ла күбрәк. Шул хакы күбрәк булугас, регионга файдаһы күбрәк була. Әлеге баягы эшкәрткән вакытта эш бирүчеләргә, эшләүчеләргә, хезмәткәрләргә эш урынлы, шулай бит. Әлбиттә. Бундай проекттар, мондай килешүләр булды микән бу форумда? Моны шул ук инфраструктураны яхшырту проекттары, юл ситендә булган инфраструктураны яхшыртырга, моны шул ук форумда шундый килешүләр барлыкка килгән, шуны беләбез. Һәм безнең инфраструктураны, мәсәлән, көньяк районнарда, Баймакта, мәсәлән, берәй сыр эшләйләр икән, уны бит эшләргә генә түгел, уны хатырга кирәк. Уны шуннан башка төбәктәргә, республика буйлап йөртергә кирәк. Шуга юлдар һәйбәт булырга тиеш. Логистика һәйбәт булырга тиеш. Һәйбәт юлдар булмаенса, икътисадның үсеше лә кыйынрак буласак. Шуга инфраструктураның мөһим килешү димәк булды. Әйе. Инфраструктураның роле зур була. Әлия Мөхмәтовна, бына әлеге вакытта сыныпта һәдәүдәге дә бер хәдәгыстны алып үттегез. Еңел булмаган шартларда икътисад үсеше Россиядәге лә, Башкортостандагы шул исәптән һәм бына Башкортстан үзенең төбәк секторында әйтәйек, ошо санкцион басым шартларында икътисадты алып бару өчен нинди карарлар кабул иткән, кайлар һөҗүмтәле булды? Бында ла җитәкчеләребезнең дөрес юнәлештә барганын әйтеп китеп була. Чөнки менә инвестицион сәгатьләр үткәрелә бит. Ул да бит яңа инвестициялар, яңа проекттар асылуы бик яхшы. Бунан тыш авыл хуҗалыгына ярдәм, шул ук бюджеттан ниндәйдер финанс ресурслар ебәреп шул проекттарда асылуы ул да ыңгай күренеш. Һәм артабан туризмды үстерү, белүебезчә, менә һәрбер регионга килгән турист ул кайдалыр яшәргә тиеш, кайдалыр ашарга тиеш. Килеп, шулай ук аксаһын калдырып, регионга яхшылык килтерә бит инде. Бунан тыш икенче регионнар менән бәйләнештәрне тоту, һәм икенче илләр белән бәйләнештәрне тоту, моны ошо күргәзмәләрдә катнашуы ул бик ыңгай күренеш. Чөнки моны белүебезчә генә әле ике проект башланып китергә тиеш. Үзебезне күрһәтә белһәк, без күбрәк инвесторларны ялеп итеп, инвестициялар ялеп итә алабыз. Күбрәк бәйләнешләр булдыру димәк, шулаймы? Әлбиттә. Һәм бына ошо форумда үткән күргәзмәдә Башкортстан үзенең яһалма интеллектына дуҫ булуын күрһәткәйне. Әйткәндәй, бына ошо яһалма интеллектты бүген икътисадка индерү ул безгә нинди мөмкинлектәр аса дип әйтергә мөмкин. Бына авыл хуҗалыгында ла хатта Internet of Things дигән
әйберләр интернеты. Мәсәлән, ергә ниндәйдер датчиктар куялар, һәм шул датчиктардан мәгълүматты йыеп, ердең торышын белеп була. Һәм моны мәсәлән, һау йитәме, юкмы, нимәләр йитәме, юкмы. Ул шулай ук безнең моны цифровизация дип әйтәбез бит инде. Әлбиттә, икътисад өчен ул нык ыңгай күренеш. Әмма буны белеп эшләргә кирәк, әле кешелек бөтенләй яһалма интеллекттың нисек итеп үсешер икәнен, нисек, уның һөҗүмтәләре ниндәй булыр икәнен белеп булмай. Шуға уны ипләп кенә икътисадка җитештерүчеләргә индерергә кирәк дип уйлыйм. Ягъни әлеге вакытта без бу өлкәне әле өйрәнәбез, эшләп карайбыз һәм һөҗүмтәһе ниндәй булырын киләсәк күрһәтер дип әйтергә мөмкин. Форумдагы килешүләрдә һез беренчесен атап үттегез, бuna әйтеп буламы? Башкортстандың бүгенге икътисады тап ошондай форумдарда һәм гомумән килешүләр һөҗүмтәһе дип икътисади яктан. Без элек-электән бит инде халкыбыз тыйнак булган. Бүгенге көндә моны базар икътисады шартларында без үзебезне күрһәтергә, өйрәнергә тиешбез. Шуга моны ошондый форумдарда, күргәзмәләрдә катнашуыбыз, әлбиттә, ул бик ыңгай күренеш. Һәм ул бәлки безнең үсешебезнең ниндәйдер һөҗүмтәһен дә күрһәтәрлер. Без барыбер дә инфраструктураны яхшыртырга тырышабыз. Төрле яктан җитештерүчеләргә ярдәм итәргә тырышабыз. Инвесторларны ялеп итәбез. Әлбиттә, менә ошо 3нче урында булуыбыз ул зур эштең һөҗүмтәһе дип уйлыйм. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә. Хөрмәтле тамашачылар, Өфе фән һәм технологиялар университеты доценты, икътисад фәннәре кандидаты Әлия Бикмаева һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.